Халық көңілін қозғатырлық проектлары белән дан казанган милли фондлар Татарстанда бик аз. Шул азларның берсе Рәшит Вахапов исемендәге иҗтимагый татар мәдәнияте фонды үткәннәргә хисап ясау, быел уздырыла торган чараларга ал хәбәр бирү максатыннан фонд җитәкчесе Рифат Фәттахов журналистлар өчен матбугат очрашу уздырды. Фондка кагылышлы мөһим яңалыклар турында сөйләгәннән соң очрашу ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Рәшит Вахапов исемендәге иҗтимагый татар мәдәнияте фонды оешканга тиздән 15 ел. Дистә еллар белән сыналган проектларын санап торасы да юк. Аларның һәрберсе халык тарафыннан зур вакыйга буларак кабул ителә. Әйтик, соңгы араларда яратып тыңланган бер җылы сүз, әти гармоны җырлары тууга яңа татар җыры конкурсы сәбәпче булды. Разил Вәлиев әйтүенчә, конкурска атап иҗат ителгән 200дән артык җырның берничәсе генә булса да халык күңеленә кереп калса, бу зур уңыш дигән сүз. 1 майдан 3нче яңа татар җыры конкурсы игълан ителә. Шунысын да искәртеп үтик, матбугат очрашуында катнашкан Миләүшә Тәминдарова микрофонсыз концерт дип аталган өр-яңа проект белән таныштырды. Микрофонсыз концерт проекты гасырлар кичеп килгән милли җырның табигый яңрашын ишеттерүгә омтылыш. Хәтер төпкелләрендә сакланган моңыбызны кайтару. Микрофон тавыш режиссеры ярдәмендә ясалган кабатлау, кайтаваз алымнарын кулланып теләсә кем җырлый ала. Бу үз-үзеңне алдау һәм тыңлаучыны алдау. Это обман. Тамашачыны алдамый гына микрофонсыз җырларга теләүчеләренә Миләүшә Тәминдарова 5 май көнне кастингка чакыра. Дөрес, 16 майга билгеләнгән концертта төп чыгыш ясаучылар билгеле, әмма теләге булучыларга өстәмә мөмкинлек тә бирелә дип белдерде оештыручылар. Соңгы арада халык теленә кергән үзешчән башкаручылар концерты да иң уңышлы проектларның берсе. Конкурсны дәвам итегез дип хәзер дә язалар, шалтыраталар дип белдерде матбугат очрашуында Динә Латыйпова. Чыннан да бу бик уңышлы проект килеп чыкты. Менә бер бәйрәмдә ишеткәнем булды. Сәнгать әһелләре булай дигәннәр иде. Шишмәсе булса, эшүчесе табыла дип. Әмма ләкин шишмәсе булса да, эшүчесе булса да, аны чистартып шишмәләрне карап торучы булмаса, ул шишмәләр бер көнне үзенең агым су юлын югалткан кебек югалалар, капланалар. Ә менә шушы югалып калган шишмәләрне бүген яңадан чистартып халыкка тәкъдим итте Рифат Әхмәтулла. Һәм менә мин инде шушы өлкәгә килеп, нәкъ аларның тәкъдиме белән шушы өлкәдә эшләргә алындым. Һәм беләсезме, чыннан да бу бик тә уңышлы проект килеп чыкты. Халык моны күтәреп алды, халык моны рәхәтләнеп тыңлады, халык моны кабаттан да сорый. Һәм шуңа күрә бу инде проект менә хәзер Татарстан Республикасының зур шәһәрләрендә дәвам итәчәк. Бу концертлар зур залларда тамашачыларны көтә. Май аенда халык җәүһәрләре Татарстан шәһәрләренә гастрольләргә чыга. Максатлары аны Вахапов фестивале кысаларында түгел, ә мөстәкыйль милли мәдәни проект дәрәҗәсенә күтәрү. Максат дигәннән фондның быелга ниятләгән иң зур проекты Казанда Шәрык базары. Татар эстрадасы сыйфатын күтәреп, аны дөнья күләм дәрәҗәсенә чыгарырга зур өметләр баглана. Беренче халыкара төрки эстрада фестивален үткәрүгә отылган грант суммасы гына да 10 миллионга якын. Ә миллионнарны отуның нәтиҗәсе октябрь аенда билгеле була. Амин, уңышлы булсын дип телик, бигрәк тә Рамазан аенда. Өстәвенә теләгебезне җөпләп, Вахапов фонды оештырган матбугат очрашуы ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Bu iftar məclisləri deyəndə biz Allah'tan izgə alır. Dinimizin negizlərini öyrənir. Hem şu vaxtda o biz de dinimizə qarşı tikilmi, məsələn din qardaşlar şu məclisdə iştirak aralaşsalar, bir-birini xəlin bölüşsələr, ötkənlərini, ketkenlərini izgə alsalar, bu əlbəttə dinimizə qarşı kilməyən iş, bəlkə керісінше xoplu iş. Рәшит Вахапов фонды оештырган ифтарны милләт ара дуслык мәҗлесе дисәк һич кенә дә ялгышмабыз. Чөнки өстәлнең иң түренә Төркмәнстан, Үзбәкстан, Төркия дәүләтләренең Казандагы баш консуллары чакырылган иде. Türkiye'de de Ramazanlar böyle. Bilgənigizcə, Türkiyədə də müsəlmanlar üçün Ramazan ayı iftarları bəyramçı uzdırıla. Qazanda şunday uq cəmaət iftarlarını görü, evə qaytqандай kibik his etdirə. Bizni zorlab çağırgan dostlarımızdan Rifat Əfəndi Fattahovdan Allah Teala riza bulsun. Munda benim bilan Türkmenistan, Özbekistan baş konsulları da var. Dünyanın türlü pişmaklarından kilgən müsəlmanlarның şulay birgə uçraşıb iftarda qatnaşуы meni bik бәхетле итә. Үзен бәхетле хис итүчеләр арасында мөхтәрәм галимебез Индус Таһиров та бар.
Zamanında менә шушы бердәмлек булмау аркасында без бик күп нәрсә югалттык. Дәүләтчелегебезне дә югалттык, дөресен әйткән чагында. Чөнки Тукай әйткәнчә без моңа кадәр бер-беребезгә ук атып яшәдек. Менә шушындый бәйрәмнәр, менә шушындый чаралар, алар безне якынлаштыра, аңлашып яшәүгә юл ача, һәм бер-беребезгә ихтирамны арттыра, һәм шушы рәвештә яшәүне, дуслыкны беренче урынга чыгара. Дуслыкны ныгытучы ифтар мәҗлесе Вахапов фондының максатларына ирешүгә хәйр-фатиха буларак та оештырылган. Рамазан айы бит инде ул бик кадерле ай һәр татарның йөрәгендә һәм менә бу элекке гадәт инде безнең әтәннәрдән калган Рамазан аенда бөтен якын кешеләрне, кадерле кешеләрне җыеп, тагын бер тапкыр Ходай Тәгаләгә рәхмәт әйтеп, Коръән сүрәләрен ишетеп, күпмедер үзеңә дә бит ул киләчәк эшеңә хәйр-фатиха алу дигән сүз. Без аны шулай да дип уйлыйбыз әйе. Чөнки безнең Вахапов фондының алда бик күп проектлары, шул ук микрофонсыз концертта, Яңа татар җырының 3-нчесе дә башланып китте. Безнең халык җәүһәрләре фестивале дә дәвам итте. Әле алда безнең бик грандиоз проект Халыкара Төрки эстрада фестивале Казанда Шәрык базары да бар. Менә шундый зур эшләр алдыннан без тагын бер тапкыр җыелып, рухи яктан чистарынып, алга тынычланып барырга уйлыйбыз. Саваплы мәҗлесне Марсель Әхмәдуллин алып барды. Кунаклар төрки халыкларының уртак шигъри хикмәтләре белән танышты. Рамазан айы фазлиятләрен аңлаткан вәгазь, күмәкләп башкарылган Коръән аятләрен тыңлады. Мөршидә Җиһан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.